Исәмісіз тайынғы эфирін адамлар тапшыруы давам ете, студияда Сәрия Хабибулина. Біздің бүгінгі шығарылышта. Қара қайғы һәм қара күзге қадар халықны йорт жерлейту. Курган өлкәсендә янган татар авылы ничек һәм кем хисабына төзекләндерелер? Кем үзенең авылыннан китәсе килә. Бер кемнең дә китәсе килмәй булар. Бер кемнең дә. Минтимер Шәймиев, халыкка гомерлек хезмәт һәм гомер көзендәге хөрмәт. Огромная заслуга в укреплении российской государственности и федерализма, межнационального согласия в социально-экономическом развитии Татарстана, да и всей России, безусловно, принадлежит Минтимеру Шәймиевичу Шәймиеву. Эрдоганмы, кылыч дарыгылымы? Төркия бу елларда хәл иткеч карар кабул итә. Татарстан өчен калучы отышлымы, килүчеме? Бу вакыйга әлбәттә бик тә әһәмиятле вакыйга. Төркия өчен генә түгел, бөтен дөнья өчен бик әһәмиятле вакыйга һәм шул исәптән Татарстан өчен дә. Татарда бәле агач башыннан йөрми, әдәм башыннан йөри дигән мәкаль бар. Курган өлкәсендә шун мәгънәсендә агач башыннан килгән бәле 7 май төнендә Йолдыз Эшкин авылы халкын йорт-җирсез калдырган иде. 370 хуҗалыкның 280-ен ут көлгә әйләндерә. Мин шәхсән мондый зур фаҗиганың булганын хәтерләмим. Һәм бу чиракта бөтен Россиядәге милләттәшләребез шун бердәмлек үрнәге күрсәтә. Борынгы татар авылы халкына ярдәмгә алындылар. Безнең иҗат төркеме бу атнада Курган өлкәсенә барды һәм алар монда татарлардан, Татарстаннан, шуннан да ярдәмнең зур булуын күреп кайтты. Май башында Курганда берничә авыл яна, әмма Йолдыз авылына гына шундый зур ярдәм күрсәтелә дип сөйләгәннәр хәбәрчебезгә. Әлбәттә, зыян күргән авылларның халкына дәүләт ярдәме бар, иминiyet акчалары түләнә. Йолдызга моңа өстәп милләттәшләрдән зур күләмдә гуманитар ярдәм атна саен килеп тора. Татар авылын яңадан төзеп чыгар өчен гаять катлаулы мәсьәләләрне хәл итәсе бар. Төрле сәбәпләр аркасында тиешенчә теркәлмәгән йортлар булган. Закон буенча хуҗаларына зыянны каплый алмыйлар. Күптән рәсмиләштерелгән җирләрнең шушы еллар эчендә категориясе үзгәреп өлгерә. Ул урында төзергә ярамый икән. Кемдер хуҗа түгел, үз йортында пропискада гына торган. Татарстан белән Курган җитәкчелеге хәзер шушы мәсьәләләрне хәл итү өчен уртак фикер эзли. Бу атнада Рөстәм Миннеханов кушуы буенча әлеге өлкәгә вице-премьер Васил Шайхразиев барды. Рания Абдрахманова репортажын карыйк. Тартмасы һәм янгыннан каралган капка. Әлеге хуҗалыкта уттан исән калган бердән бер корылма менә шушы. Ишек алдына узгач ни күрик? Бушлык. Бары тик аяк астында ярма тутырылган капчык, янган агач, куаклар һәм нигезнең 3 рәт кирпеше. Һәм Йолдыз авылындагы 300 хуҗалыкта шундый хәл. Менә вишнялар иде, тияләр үсеп утыра иде. Онда сливалар иде. Юрий һәм Элеонора Фәтхулиннар Йолдыз авылының башында ук яшәгән. Йортларын 2001 елда төзи башлаганнар. Ул вакытта җир авыл советына кабыла, әмма төзелеш беткәнче участокның категориясе үзгәрә. Ул урман фондына кертелә. Шуңа гаилә йортны теркәргә өлгермичә кала. Пропискалары да төрлесенеке төрле җирдә. Мира 4 совсем икенче. Мира 3 советка куйдылар менә җигетем белән. Потому что без прописки штраф. А җигетем мин уехал да, оның военный прописка пока. Хәзер отучиться, а прописку надо. А кая ул? Минең өемдә юк хәзер пропискага кугал. Шул сәбәпле гаилә ярдәмгә тулысынча өмет итә алмый. Закон буенча урман фонды территорияләрендә йорт төзергә ярамый. Шуңа аларга нигезләрен күчерергә туры киләчәк. Тик яңа йорт төзү өчен сертификатта бирелмәскә мөмкин. Чөнки трак сертификаты алуның бер шарты янган йортның теркәлгән булуы. Жалко, жалко. У меня 5 бар иде кухняда. Ирем меня эссе суда шаперде. Раковиналарда 5 бар иде. Авылның икенче башында яңа проблема. Мондагыларның пропискасы да бар, йортта теркәлгән. Тик соңгы елларда елга буенда урнашкан бу җирләрне су басу ихтималы булган категориягә керткәннәр. Шуңа моңа кадәр 50 ел торганмы, 70ме, нинди йорт янса да закон буенча монда төзү тыела. У мамы все сгорело, у нас сгорело. Үзебез яндык, әнинең йорты янды, сеңлебезнекен генә саклап кала алдык. Әни һәм кызым шунда яшәп тора. Без арендага фатир алып яшәп торабыз. Авылда каласыбыз килә. Идәндә дә йоклыйбыз, авылда да йоклыйбыз. Фәридә апа йортсыз калган туганнарын сыендырган. Ул яшәгән урамда 2 йорт кына утырып кала. Берсе аныкы. Ут сарайларны юк итә, түбә кыегына зыян салган. Йорт янмаганлыктан сарай беренчел әһәмияткә карамаганга зур ярдәм каралмаган. Янган гаиләләрдә һәр кешегә бер тапкыр 10 мең сум түләнә, ашау эчү кирәк-ярак алу өчен бер тапкыр 50 мең сум бирелә. Bütün нәрсәмне калдырдым, шулай сыктык та, что делать-то? Идрис мы там кая китәбез хәзер, дә эшләйбез. Закиря Пумыкалова Йолдызда туып үскән мәктәптә аш-су устасы булып эшләгән. Йорты оныгы исемендә була, үзе пропискада. Бу очракта ул 500 мең сумлык трак сертификатына гына дәгъваклы ала. Приходили, когда нам әйткәле язгалы заявление. Безгә әйттеләр, вот сезнең бер собственник, но ул не прописан в авылда.
получается. Получается, инама и сестрама, получается, она уже не положено, денежные выплаты. Әгәр йорт теркәлгән булса, аның хуҗасы шунда пропискада торса һәм яшәсә, төзелеш министрлыгы стандартлары буенча өлкә хакимияте янган йортның квадрат метрына 57,800 сум исәбеннән торак сертификаты тапшыра. Шушы шартлар үтәлгән очракта сума бер кешегә 33 квадрат метр, 2 кешегә 42, 3 һәм аннан да күбрәккә 18 квадрат метр исәбеннән санала. Ягъни 4 кешелек гаилә 4 миллион акча ала. Шуңа өстәп йортларын яңадан авылда төзергә җыенган очракта төзелеш өчен 700 мең сум субсидия бирелә. Правительство области очень активно работу ведет. Зыян күрүчеләргә ярдәм итү буенча актив эш алып барыла. Махсус программалар бар. Төзелеш, җир мөнәсәбәтләре, икътисад департаментлары эшли. Милекләре рәсмиләштерелгән кешеләрнең проблемы юк. Алар моңа кадәр төзелгән торак мәйданы кадәр күләмдә сертификат ала. Әгәр дә йорт теркәлмәгән булса, проблема бар. Андыйларга нишләргә? Әйтәләр, что урамнар бер 2 генә урам кала дияләр. Ладно, безнең үзебезнең өйнең урыбына бу. Булмаган холыкны коя будет, они строятся. Алар даже понятия не имеют. Әлегә авыл халкына 110 торак сертификаты бирелгән. Бу барлык гаризаларның 3тән 2 өлеше. Әле язып өлгермәүчеләр дә бар. Төзелеш өчен акчасы җитмәүчеләргә кредит алырга тәкъдим итәләр. Әмма пенсия яшенә якынайып килүче ялгызларның андый мөмкинлеге юк. Янгын китергән зыян күләмен бәяләргә һәм проблемалы очракларны ничек хәл итеп булганны ачыкларга бу атнада Йылдызга Татарстан вице-премьеры Васил Шайхразиев барды. Фундамент оставить можно үзебезнекен? Если вы будете делать... каменные. Нет, если вы дальше будете строить из кирпича, это очень опасно. Авылның мәдәният йортында җыелып милләттәшләр белән һәр мәсьәләне аерым карадылар. Очрашуга өлкә хөкүмәте вәкилләре дә килгән иде. Те земельные участки, которые в самом деле по основанию закона будут отказано, я попрошу быстро нарезать эти места и их предоставлять уже тем, кто будет выбирать. То, что положено по закону. Закон буенча каралган барлык ярдәм күрсәтеләчәк. Аерым катлаулы очраклар буенча шәхсән сөйләшеп карар кабул итәчәкбез. Авыл халкына ярдәм турында Васил Шайхразиев Курган өлкәсе губернаторы Вадим Шумков белән очрашып та сөйләште. Өлкәдә унлап торак пункт янган. Матди ярдәмнән тыш авылларга белгечләр җибәрәчәкләр, төзелеш оешмалары табырга ярдәм итәчәкләр. Җитәкчеләр сүзенә караганда, хәзер алда торган иң беренче бурыч зыян күрүчеләргә сертификатлар тапшырып бетерү һәм мөмкин булган кадәр тизрәк йортларны сала башлау. Моның өчен авылга төзелеш материаллары кайтара башлаганнар инде. Бу бүрәнәләр, такталар, кирпеч һәм төзелеш җайланмалары. Беренче йортларны ким дигәндә 1-2 атнадан сала башларга җыйналар. Безнең задачабыз, ниятебез үзебезнең авылда. Ник тә менә хәзер Шахразиев килде безгә, җибәрде Миниханованда. Бөтен авыл буенча йөреп чыкты, бөтен сәме өйләрне сәме карадык. Уларның хуҗалары белән сөйләштек. Все без холасыбыз килә. Әхмәдулла Хәбибуллин авылдагы 3 фермерның берсе. Өчесенең дә хуҗалыклары, терлекләре техника ашлык белән бергә көлгә әйләнә. Бу чәчү вакыты була. Шуңа күрә аларны орлыксыз калдырмаганнар. Марат Исламов орлыкчылар берлеге җитәкчесе. Ул ярдәм итә. Татарстаннан да ашлык килә. Бу атнада Биектау районының 40 кашык икмәк кабул итү предприятиесе 10 тонна бертеклеләр җибәрде. Арыш, арпа, карабыдай, борчак. Һәрбер кеше тикрыйда кала алмый дип санап инде ярдәм итәргә булдык. Без крупалар җитештерәбез инде. Шул үзебезнең дә теге халыкка әзрәк ярдәм тисен дип шушындый эшләргә булдык. Безнең иҗат төркеме Йылдызда булган көнне авыл халкына гуманитар ярдәмне Ханты-Мансидан китерделәр. 1000 чакрым ераклыктагы шәһәрдә яшәүче милләттәшләр дә читтә кала алмаган. Үзебезнең татарлар арасында тоже объявление биреп WhatsApp'та. Прицеп тулык булды инде менә. Дарулар, средства личной гигиены, постельный принадлежностьлар. Бик күп эш бара гуманитария буенча, безнең спонсорлар татарлар буенча бөтен Россия татарларына элемтәгә чыгып сөйләшәбез. Нинди кешегә нинди кирәк булышу. Татарлар үзләре шалтыраталар. Марат Зинхарович безгә бер кешене кемгә кирәк нык ярдәм. Без турыдан-туры аңа булышабыз. Хәзер йорт салу белән бергә халыкны борчыган тагын бер мәсьәлә эш урыннары булмау. Авыл халкы нигездә Себергә барып вакыты сулы белән эшли. Шуңа күрә кемнәрдер монда төпләнмәскә дә мөмкин. Бу инде Курган өлкәсендәге 18 татар авылының иң борынгысы һәм зурысы таркалырга мөмкин дигән сүз. Авылны сокларга кирәк, что боллары без мәктәпкә йөрисеннәр, мәктәптә укысыннар. Безнең җесле эш булса иде авылда, безнең яшьләр китмәсләр иде. Кем үзенең авылыннан китәсе килә. Бер кемнең дә китәсе килмәй буллар.
беркемнең дә. Татарстан оешмалары да йорт салырга теләк белдергән. Хәйрия фонды 10 йорт салып бирергә вәгъдә итте диләр. Тагын бер эшмәкәр йортлар төзелгәч 40 суыткыч сатып алырга булган. Республика җитәкчелеге авылдагы төзелеш белән шәхсән танышырга җыена. Киләсе сәфәр бер айдан планлаштырыла. Курган өлкәсеннән Рания Абдрахманова, Андрей Ключников, Адымнар. Беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевнең татарлар турында әйткән сүзе бар. Халкыбызның туган җирем бар дип фикер йөртүе безне берләштерә дигән иде ул. Бу атнаның зур вакыйгасы. Владимир Путин Минтимер Шәймиевка Андрей Первозванный орденын тапшырды. Бу безнең илдәге иң дәрәҗәле бүләк. Минтимер Шәймиев аңа ия булган 23нче кеше. Аны алучылар арасында язучы Александр Солженицын, галим Дмитрий Лихачев, конструктор Михаил Калашников, СССР президенты Михаил Горбачевлар бар. Зирәк акыллы җитәкче, федераль дәрәҗәдәге тәҗрибәле сәясәтче. Ул иң катлаулы елларда Татарстан белән идарә итә. Республиканың яңа тарихы, Россиядәге федерализм нигезләренең ныгуы аның исеме белән бәйле. Ул үзе исә тормыш формуласын 3 төшенчә белән әйткән иде. Хезмәттә булу, үз өстеңә җаваплылык алу һәм туган җиреңне, кешеләрне ярату. За выдающиеся заслуги перед Отечеством и большой вклад в реализацию важных государственных задач орденом святого апостола Андрея Первозванного награждены Шаймиев Минтимер Шарипович. Бүләкләр күп төрле була, ләкин мондый сирәк. Хәер, бу очракта Минтимер Шәймиевка булган ихтирам, кадер, хөрмәт аерым игътибарга лаек. Менә карагыз әле, Владимир Путин Татарстанның беренче президенты белән узаклап кул кысып күрешә, җылы итеп дусларча аралашалар. Дәүләт башлыгы бу юлда Минтимер Шәймиев шәхсенең бөеклеген бәяләр өчен төгәл сүзләр табылды. Сегодня здесь, в Кремле, мы чествуем выдающихся граждан России, чей труд, подвиг, беззаветное служение Отечеству вносят заметный, яркий вклад в развитие нашего государства. Огромная заслуга в укреплении российской государственности и федерализма, межнационального согласия в социально-экономическом развитии Татарстана, да и всей России, безусловно, принадлежит Минтимеру Шариповичу Шәймиеву. Сильному, неординарному политику, человеку исключительной мудрости и ответственности. Минтимер Шәймиев җавап сүзе алгач, бүгенге шартларда бөтен илнең бердәм булуын билгеләп үтте. Бердәмлек ул көч-куәт. Обратите внимание на последние показатели развития Российской Федерации. По всем основным экономическим, не говоря о политике, которую проводим и вами, она как никогда по основным направлениям развития страны положительные. Иной раз мы уже проходили очень сложный путь и проходим, продолжаем, но наша подготовленность и внутренняя, которая проявляется в патриотизме наших граждан в такой степени, какой вот сегодня, она говорит, что мы сильны, мы едины. Андрей Первозванный ордена Петр I идарә иткән чорда ук гамәлгә куелган. Аның шигъре ышаныч һәм тугрылык өчен. Аны ил үсешенә гаять зур өлеш керткән шәхесләргә тапшыралар. Минтимер Шәймиев бу бүләккә ия булган беренче татар. Ул республика белән 20 ел идарә итә. Узак еллар сәяси эшчәнлеген, илдә барган катлаулы вакыйгалар шаукымында дөрес юл таба алуын белгечләр бүген аларга чырлар аша карагач та зирәк җитәкче таланты дип атый. Шәймиев своей жизнью, своим весом, всем своим жизненным путем доказал. Минтимер Шәймиев ил дәрәҗәсендә абруй казанган җитәкче. Ул үзенең тормыш юлы, сәяси эшчәнлеге белән бер кешенең тарихны үзгәртә алуын, зур дәүләттәге вакыйгаларга йогынты ясый алуын исбатлады. Бу искиткеч хезмәт. Шуңа күрә Владимир Путин аңа иң зур бүләкне тапшырып, үзенең рәхмәтен җиткерде. Минтимер Шәймиевка ил халкы, Татарстан халкы да рәхмәтле ди Олег Морозов. Тарихка күз салсак, 90нчы елларда декларацияннары Конституция кабул итү, 94тә шартнамәгә кул кую, булар барысы да тарихка кереп калган вакыйгалар. Нәкъ шул чорда республика гына түгел, ил язмышы хәл ителде. Татарстан һәм аның халкы яңа үсеш чорына аяк басты. Минтимер Шәрипович, әлбәттә, республикабызның бәхете. Менә 90нчы елларда илдә барган таушалган баш-башташлык елларында бит инде шушы зур Татарстан кебек республиканың язмышын үз кулына алып һәм үз җаваплылыгына һәм шушы халык белән бергә без нинди матур юл үттек. Минтимер Шәриповичның менә шушы 90нчы еллардагы зур тырышлыгы белән республикабызны саклап калу нәтиҗәсе белән искиткеч бәйлибез һәм менә
Россия президенты аның бу хезмәтенә, бу язмышына аңа лаеклы бәһа бирде. Чыннан да кешеләрне ярата. Минтимер Шәймиевнең башкарган бөтен хезмәте халкын ярату хисе белән сугарылган. Минтимер Шәрипович үзенең эшчәнлеге, гакыйльлеге, ягъни мудросты белән Татарстанны иң алдынгы республика итте. Башка республикаларга хәтта аның эшләре Россия күләмендә үрнәк була алды. Анардан ул башлаган эшләрне Россия күләмендә тараттылар. Советлар Союзында халыклар дуслыгы дигән төшенчә бар иде. Аны оныта башладылар илдә. Ә безнең Татарстанда ул бер качан да онытылмады. Ул халыклар дуслыгы гына түгел, конфессиялар дуслыгы белән дә бәйләнешкә керде. Халыкны тузган торактан күчерү, йортларга газ кертү, авылларга асфальт юл салу һәм башка әһәмиятле социаль программалар икътисадның тотрыклы үсеше беренче президентның казанышы. Президент вазифасыннан киткәч тә Минтимер Шәймиев Рөстәм Миңнеханов теләктәшлегендә моңарчы кул җитмәгән зур эш тарихи һәйкәлләрне торгызу эшенә алынды. Ул Яңарыш фондына нигез салучы, борынгы Болгар Зия утрау шәһәрчеген дөнья мирасының йөзек кашлары итүче. Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләм абруе бар. Безне дөнья күләм тандылар. Татарстанны, Казанны күтәрде, Болгарны күтәрде, Свияганы күтәрде. Бигрәк тә Свияга бөтенләй беткән бер кала иде ул. Әмма хәзер ЮНЕСКО аны кабул итте. Иң шундый мәртәбәле археологик, тарихи истәлекләр исемлегенә. Бу зур нәрсә. Минтимер Шәймиевнең кайсы проектын гына алсак та, аларга тирән мәгънә салынган булар. Берничә елда күп телдә белем бирүче адымнар мәктәпләре гамәлгә ашырылды. Алар заманча уку йортлары гына түгел, яшь буынга дөньяда көндәшлеккә сәләтле итеп тәрбияли торган мәгариф үзәкләре булырга тиеш. Тормыш юлы ул халкыбызга, республикабызга бер хезмәт юлы. Безнең мәктәбез менә шушы аның фәлсәфәсенең бер шундый матур йомгаклавы. Чөнки биредә бөтен ул республикабызда башкарган фикерләр бөтенсе тупланган. Һәм инде без аларны чыннан да әгәр дә яшь буынга тапшыра алабыз икән, димәк, Минтимер Шәриповичның шушы ватандашлык зур эше ул чыннан да менә улы мәгънәгә ия булачак. Минтимер Шәймиев алыштыргысыз устаз да. Бу атнада аны дәүләт бүләге алуы белән беренчеләрдән булып социаль сәхифәсендә Рөстәм Миңнеханов котлады. Ул әле узган ел ук аңа хөрмәтен республика халкы исеменнән җиткергән иде. Сез безнең укытучыбыз. Сез безнең Татарстаныбызга юл күрсәткән кеше. Сез гомер буе татар халкына, республика халкына хезмәт иттегез. Бүген көндә дә сез безнең белән бергә кулга кул тотышып зур-зур эшләр башкарасыз. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Ләйсән Сәйтова, Гадел Биңдубаев, Яңа гасыр каналы. Адымнарны дәвам итәбез. Бу якшәмбе Төркиядә президент сайлауының икенче туры узачак. Тавыш бирүнең икенче турга барып җитүе бу ил тарихында әле беренчесе. Президентлыкка ике кандидат дәгъва кыла. Төркиянең хәзерге җитәкчесе Рәҗәп Таyyip Эрдоган белән Республиканың халык партиясыннан Кемаль Кылычдар оглы. 14 майда узган сайлауда алар 50% тавыш җыя алмады. Татарстан белән Төркияне күптәнге тарихи, мәдәни багланышлар бәйли. Алар безнең иң ышанычлы стратегик икътисади партнерларда. 2021 елга Төркия эшмәкәрләре безнең республикага $2 миллиард күләмендә инвестиция керткән. 2020 елда башланган пандемия кыенлыклары ике арадагы товар әйләнешен бераз киметсә дә, ул элеккеге күрсәткечләрдән бермә-бер артачак дип белдергән иде җитәкчелек. Президентлыкка кандидатлар икенче турга әзерләнгәндә Илгиз Шәкүров экспертлар белән аралашты. Төркия белән Татарстан мөнәсәбәтләре, безнең уртак тарихи тамырларыбыз һәм хакимияткә кемнең килүе нәрсәгә китерәчәк? Фикерләрне тыңлыйк. Бу вакыйга әлбәттә бик тә әһәмиятле вакыйга. Төркия өчен генә түгел, бөтен дөнья өчен бик әһәмиятле вакыйга һәм шул исәптән Татарстан өчен дә. Монда мин шуны әйтәм. Беренчедән мин монда демократик процедурага игътибар итәм. Бу демократик процедура ике кеше икенче турга узган һәм алар хәзер инде көндәшләр. Икенчедән әлбәттә без монда нәрсәгә игътибар итәбез? Бу безнең өчен нәрсә бирәчәк? Ягъни Россия өчен һичшиксез тотрыклык кирәк хәзерге көндә. Һәм һичшиксез минем бу чиракта уйлавымча Эрдоганның яңадан президент булып сайлануы Россия файдасына һәм Татарстан файдасына. Татарстанда булганы бар, аның Татарстанга мөнәсәбәте билгеле. Һәм гомумән безгә хәзер ниндидер
гаҗәпләнеп көтеп утырасы түгел. Яңа кеше килсә, нәрсә булыр микән дип, әйме. Эрдоган килсә, нәрсә буласын без чамалыйбыз. Хәзерге көндә Эрдоган Россия өчен һәм Татарстан өчен, Россия-Төрек мөнәсәбәтләре, Татарстан-Төркия мөнәсәбәтләре өчен иң кулай кандидатура. Кылычлар аглужинсә, безнең мөнәсәбәттә төрле яна нюанслар барлыкка килергә мөмкин. Чөнки без беләбез, Кылычлар аглу ул Төркиянең оппозиция лидеры, безнең илгә карата ул көнбатыш күзлегеннән карый. Әмма шул ук вакытта ул Россия белән Türkiye münasebetlerini saklау өчен ачыктан-ачык чыгыш ясый. Сәясәт бик катлаулы, бик авыр нәрсә. Шуңа күрә анда төрле процесслар башларга мөмкин. Но теге объектив, теге тарихи яктан караганда, мин уйлыйм, безнең теге мөнәсәбәтләр шул рәвештә калырлар. Эрдоганның менә Россияга мөнәсәбәте яхшы. Эрдоган ул традицион кыйммәтчелек тарафдары дибез. Инде менә ичке сәясәткә килгәндә, Төркиядә инфляция бик көчле, шуңа күрә дә тормыш шактый катлауланды дип әйтер идем мин. Һәм шуңа күрә ул фактор да бар. Һәм инде күпләр әлбәттә бит ул менә президент сайлаулары вакытында бөтен җирдә дә инде яңа кеше килсә тормыш яхшырыр дип өметләнүчеләр бар. Шуңа күрә менә ул инде оппозицион кешеләрнең шактый тавыш җыюларының үзенең нигезе бар. Шуңа да тормыш бик кыйммәтләнде Төркиядә хәзер. Менә бу җир титрәүләрдә инде икътисадка шактый тискәре йогынтысы булды. Һәм шуңа күрә дә Төркиянең икътисады ул бөтен дөньяда кебек шактый катлаулы. Биредә оппозиция әлбәттә менә шуннан файдаланып калырга тырыша. Һәрбер ил өчен ул хасай бер кешеләр арый. Шул бер шәхестән, шул бер йөзләрдән, шул бер йөздән кешеләр яңалыкка омтыла бит. Мәсәлән, илләрендә дә бит кеше ремонт юкка гына ясамый, этик җиһазларны алмаштыра, ниндидер яхшы булса да. Менә бу Эрдоган өчен бирелгән 50-гә якын процентка якын тавышлар, бу зур процент. Чын тавышлар бит, чын тавышлар сүз бара бит монда. Реаль тавышлар. Димәк, монда инде без аны белмибез, анда бәлки чит илдә яшәүче төрекләр күбрәк тавыш биргәннәрдер, аны Кылычлар аглу өчен. Аны анализларга кирәк. Төркия ул бер фикердә түгел. Алар барса патриотлар, ләкин аларның сәяси яктан төрле фикерләр бар. Вазгыять катлаулы, аны гәшәтләр 50-50, монда төрле хәлләр булырга мөмкин, ләкин инде безнең өчен менә бу әлеге хәзерге вакыттагы җитәкче үз урында калса, Төркиядә безнең файдага булыр иде дип әйтер идем мин. Һәм Казан, һәм Мәскәү файдасына. Илнең кайсы гына төбәгендә булмасын, халкыбыз тарихи ватан Казан белән элемтәне тоеп яши. Менә бүген Әстерхан өлкәсенең Җәмәли авылында федераль авыл сабантуе үтте. Монда бөтен Россиядән җыелган милләттәшләребезне Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Әстерхан белән Казан арасы 1000 чакрымнан артык булса да, борынгыдан халкыбыз рухи яктан якын. Соңгы халык санын алу нәтиҗәсе буенча Әстерханда 48 меңнән артык татар бар. Сабантуен алар елда көтеп ала һәм милли асылыбызга кайту дип атый. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Әстерхан өлкәсендә федераль авыл сабантуе беренче тапкыр үтә. Кунакларны махсус җиһазландырылган шушы мәйданчыкта кабул иттеләр. Әлеге минутларда сәгать көндезге 1 һәм шушы вакытка татар милли бәйрәмен 30 меңнән артык кеше килеп күргән. Сабантуе югары дәрәҗәдә уза. 3 төбәк җитәкчесенең шәхсән катнашуы да шуны раслый. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән Әстерхан өлкәсе һәм Пермь крае губернаторлары Игорь Бабушкин һәм Дмитрий Махонинны татар халкына хас кунакчыллык күрсәтеп, милли ризыклар белән каршы алдылар. Төп мәйданда халык Татарстан һәм Әстерхан өлкәсе артистлары катнашында зур тамаша карады. Сәхнәдә төрле яшьтәге 900-гә якын кеше бер-берсен алыштырып, борынгыдан килгән бәйрәмнең килеп чыгышын, тарихын күрсәтеп, асылларына төшендерде. Әстерхан өлкәсендә сабантуе ел сайын уза. Мондый зурысы беренче тапкыр дип бәйрәмгә килүчеләр. Бәйрәм кунакларын үзе дә кунак Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Чын күңелдән сезне иң яраткан үзебезнең бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Һәммәгезгә исәнлек, саулык, тынычлык, зур рәхмәт әйтәсем килә Игорь Юрьевна, аның командасына. Менә нинди матур урында, ничек матур итеп
оештырылган бу бәйрәм. Для нас очень большая честь. Әстерханлылар Сабан туйны аеруча зурлап үткәрергә ярата. Бу бәйрәм шушы җирдә бер гаилә булып яшәүче 140-тан артык милләт вәкилен берләштерә. Приветствовать сегодня. Татар халкының милли гореф-гадәтләрен саклауга өлеш кертүчеләргә Рөстәм Миңнеханов Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Әстерхан илнең иң күп милләтле төбәкләренең берсе. Монда 140 халык вәкиле яши. Татар, казаклар, руслар, төркмәннәр, чечен һәм башкалар. Аларның милли үзенчәлекләрен этно-авыл күргәзмәсендә күрергә мөмкин иде. Рөстәм Миңнеханов белән өлкә губернаторлары һәрберсенә кереп, гореф-гадәтләрнең ни рәвешле саклануына игътибар иттеләр. Рәхмәт. Сабан туен күрергә Россиянең төрле төбәкләреннән милләттәшләребез килгән. Милли кием аларны башкалардан айырып тора. Үзебезне күрсәтеп, традицияларны күрсәтеп, юбилейкалар үзебездәге менә шулай булып, чтобы традиции возрождать. Сабан туй бик ошый, мин монда инде икенче мәртәбә карап тордым, шул чаклы күңелләрем күтәрелде инде, шул чаклы шат булдым. Бүгенге Сабан туйда татар утарын Кукмара районы тәкъдим итә. Алар татар халкының милли ризыкларын, кул эшләнмәләрен, гомумән гореф-гадәтләрен күрсәтәләр. Монда киез итек басу традициясенә дә зур игътибар бирелә. Мастер-класслар үтә. Илфат әфәнде, нәрсәләр сөйлисез? Менә бу итекне җыннан шушындый хәлгә хәтта китерәбез дигәнеме? Хатын-кызлар башкарайны бу эшне күпчелек. Моны шушылай дип баса башлыйбыз. Исте суда инде. Татарлар Әстерхан өлкәсендә сан буенча руслар һәм казаклардан соң 3нче урында тора. 48 мең кеше. Сабан туе узган Җәмәли татар авылы. Милләттәшләребез фермерлык һәм игенчелек белән шөгыльләнә. Бездә елда Сабан туе үтә. Шушы площадкада үтә Сабан туе. Но мондай өлкәнлектә беренче ел. Әстерхан өлкәсендә татар теле укытылган мәктәпләр әлегә бар. Тик укытучылар җитмәү аркасында алар тиздән калмаска мөмкин дип борчыла авыл халкы. Тырышалар татарча балаларын өйрәтергә, аныкларын өйрәтергә. Вот, когда инде күп урысча сөйләгәч тә, вот, без Казаннан кызым белән выписываем журналы, газеты, журнал Сөембикә яратабыз, укыйбыз. Соңгы вакытта Әстерхан татарлары Казанга күченә башлаган. Яшьләр укырга дип китә, Татарстанда яшәп кала. Шуңа Әстерхан татарларын картаеп бара. Алар елдан-ел татар моңнарына сусый. Федераль Сабан туена алар Татарстан артистлары чыгышын, үзебезнең җыр моңнарны ишетергә һәм бөтен Россиядән көчле батыр татар егетләре катнашында чын көрәш карарга килә. Бик тә ста көрәшләр килгән безгә, шуңа күрә безгә карарга бик тә кызыклырак. Алар белән бер рәттән келәмдәге хәл иткеч көрәшне Рөстәм Миңнеханов та күзәтә. Сабан туе батыры булып Татарстан егете Раил Нургалиев калды. Аңа төп бүләк тәке һәм машина безнең республикадан махсус алып килгәннәр. Әстерхан өлкәсендәге федераль Сабан туеның үзенчәлеге дөяләр чабышы. Ул монда 20 еллык традиция. Җойдаклар махсус әзерләнә. Фермер Руфат Кашкаровның Ромашка кушаматлы дөясе бар. 11 ел буе Сабан туйларында ярыша һәм алдынгы урыннар ала. Тик быел сынатты ди. Без быел азрак шөгыльләндек. Беренче тапкыр яхшы чапты, ә менә финал узышында ятты да калды. Селкенмәде дә. Дөя ул шундай, аның белән ни буласын алдан әйтеп булмый. Самавырда чәй кайнап тора зур Казанда. Шулпа пешә, пылау пешә. Татарстанның ашлы усталары Сабан туй кунакларын сыйлар өчен махсус килгән. Ә сыйланырга теләүчеләр гаять күп, хәтта чиратлар тезелде. Федераль Сабан туйда 30 төбәктән рәсми делегацияләр катнашты. Монда кул эше осталары күн эшләнмәләрен, бизәнү әйберләрен тәкъдим итте. Ярминкә һәм җыр бию авазлары кичкә кадәр яңгырап торды. Әстерхан өлкәсе федераль авыл Сабан туе эстафетасын Пермь краена тапшырды. Киләсе елга татар милли бәйрәме Барда авылында узачак. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.